Исәнмесез, ТНВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студиядә Сәрия Хәбибуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Һава торышы һәм авыл хуҗалыгы нигә күккә карап болыт көтеп утырыр заман түгел. Кешенең хәзер кибетләрдә җирәсе килми. Бөтенсенә доставка кирәк. Татар теленең яңа аңлатмалы сүзлеге. Нигә филологлар аны туган телгә һәйкәл дип атый? Аны инде милли телебезгә, татар теленә һәйкәл дип әйтсәк, ансы да артык булмас. Табибны кайдан табыйк медицинаның авырткан урыны? Менә үзегә язылып булмыйнда, үзегә чират. Идел буе татарлары милләтне катнаш гаиләләр харап итәрме? Мәдрәсә вагаз татарча укыйбыз, мәдрәсәләрдә балаларга татарча өйрәтәбез. Бүген без тапшыруны галимнәребезнең зур хезмәтеннән башларга булдык. Татар теленең 6 томда аңлатмалы сүзлеген төзегән бер төркем белгечләр бу атнада республиканың фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе алды. Бу һичшиксез зур казаныш. Тел өлкәсендә эшләүче галимнәр мондый премияне 19 елга беренче тапкыр ала. Аңлатмалы сүзлек без яшәгән чорда 21 гасыр башында халкыбызның сүз байлыгын чагылдырган фундаменталь басма, анда борынгы буыннар, бабаларыбыз калдырган тел хәзинәсе дә милли үзаң үсешенә китергән 90нчы еллар шаукымында фәнни технологик үсеш чорында үзгәргән сүзләрдә тупланган. Алия Хәйретдинова татар телендә 70 мең сүз белгән галимнәр белән аралашу бәхетенә иреште һәм аларны премия алулар белән котлады. 6 томлык татар теленең аңлатмалы сүзлеге 1998-2021 еллар хезмәте өчен. Шушы еллар эчендә сүзлек төзүгә 20ләп кеше җәлеп ителә. Авторларны Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге белгечләрен Казан Кремлендә Рөстәм Миңнеханов котлады. Бүген татарның 6 томлык яңа аңлатмалы сүзлеге бар. Анда 70 меңнән артык сүз, 10 меңнән артык фразеологизм теркәлгән. Башка фәнни ачышлар белән бер рәттән бу зур казаныш өчен Рөстәм Миңнеханов рәхмәт әйтә. Отрадно, что ваши труды отличаются не только теоретическая новизна, но и высокая прикладная ценность. Желаю вам не оставаться на достигнутом и настойчиво идти вперед к новым целям и прорывным идеям. Уверен, ваши главные достижения еще впереди. Татарның аңлатмалы сүзлекләре моңарчыда булган. Каюм Насыйриның Ләгъҗәи татарие 20 мең сүздән гыйбарәт. 80нче елларда 3 томлы аңлатмалы сүзлек басыла. Анда 47 мең сүз һәм фразеологик берәмлек була. Ул чакта бу зур эш Татарстан халкы белән бергә башкарыла. Ул чорда безнең галимнәребез районнарга, Татарстан районнарына, Татарстаннан читтә булган татарлар күпләп яшәгән төбәкләргә барып, җәмәгатьчелек белән очрашып, мәктәпләрдә укучылар белән очрашып, аларга заданиялар бирәләр. Шул рәвешле 3 миллионлы картотека базасы булдырыла. Татар җәмгыятенең сияси, икътисади үзгәрешләр кичерүе, республиканың яңа үсеш чоры узуы лексикага зур йогынты ясый. Шуңа күрә яңа сүзлек ихтыяҗы туа. Җепшик кар явы бузган юлларда йөргән чакта машина йөртүчеләргә иң кирәкле нәрсә ул әлбәттә низмерзайка. Кибеткә керәбез дә нәкъ шулай дип сырыйбыз. Ә менә аның татар сүзе бармы дип уйлаган кеше булган микән? Азнакайлылар уйлап тапканнар, алар аны туңмас су дип йөртәләр. Һәм бу сүз шул кадәр киң таралган ки, аны хәтта татар теленең аңлатмалы сүзлегенә керткәннәр. Бу китапларны кулга алсак, әйтик, бер мөгез дигән сүзгә юлыгырсыз. Ул единорог булачак. Соя Кытай борчагы дип теркәлгән. Без кахва пешерә торган савыт, турка татарча җәзва дип аталачак. Журналистлар арасында бигрәк тә бәхәсләр чыкты. Мәсәлән, коронавирусны таж вирус дип әйтеп булмыймы, тажды вирус дип әйтеп булмыймы, яки коронавирус дип әйтәбезме, ничек дип әйтәбез? Шул коронавируска бәйле яңа сүзләр барлыкка килде. Теоретик яктан без һичшиксез алда дип әйтә алам өздереп мәсәлән. Мустафа Өнәр мәсәлән, ул Измир университеты, Акдениз университеты профессоры бер семинарда булай дип әйтте. Татарстан фәннәр академиясендә эшләгән сүзлекләр һичшиксез тарихка кирип калачак диде. Һәр халыкның дөньяга карашы аның телендә сүзләр хәзинәсендә чагылыш таба. Туган телдә аңлатмалы сүзлек булуы халыкның югары мәдәниятле булуына соллы бер дәлил дип белгечләр. Ул җыентык кына түгел, халкыбызның дөньяга карашын, аның үз аңын, менталитетын чагылдырган мирас. Аны инде милли телебезгә, татар теленә һәйкәл дип әйтсәк, ансы да артык булмас. Чөнки ул безнең бүгенге көндә халкыбызның тормышын, аның мәдәниятен, тарихын, бүгенгесен, үткәнен һәм киләчәккә омтылышларын теркәп, тасвирлап бирә торган менә шундый зур хәзинә. Монда инде әлбәттә фикерләр төрле булырга мөмкин.
Ул бит шул вакытта гына фикерләр төрле булганда гына, үз фикереңә росларга, якларга тырышканда гына, шуны дөрес микән, юкмы дип төрле чыганакларга мөрәҗәгать иткәндә генә без аның иң дөресен, иң шунын таба алабыз. Бүген дәүләт премиясенә лаек булган галимнәр зур эшне туктатмый. Сүзлек чыгуга ул искерә башлый диләр. Чөнки татар теленә көн саен бер сүз өстәлә икән. Телевидениенең да роле бик зур. Телевидениедә бик күп кабатланган сүз, ул инде халыкта менә шулай сөйләргә кирәк дигән уйга китерә. Безнең эшебезне дәвам итүчеләр булыр дип, бүген кызганычка каршы татар дөньясында андый белгечләр әзерләүче уку йорты да, махсус оешма да бернәрсә дә юк. Монысы әле хәл ителергә тиешле мәсьәлә. Яңа сүзлекләрнең тагын бер үзенчәлеген әйтми калсак, бу репортаж тулы булмас иде. 6 томлы сүзлек бүгенгә тулысынча интернетка урнаштырылган. Кагаз китаптан аермалы буларак, галимнәрнең аны яңа сүз барлыкка килгән саен электрон рәвештә тулыландыру мөмкинлеге бар. Димәк, цифрлаштыру моңарчы 20 елга сузылган эшне бермә-бер тизләтә. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Алмаз Зиятдинов, Адымнар. Бу атнада Волгоград өлкәсенә командировкага барган хезмәттәшебез андагы татарларның кинәнү сүзен шактый еш куллануына игътибар иткән. Без аның сөенү синонимына өстенлек бирәбез. Шуннан да Рөзәл Шәрипов сөенеп кайтты һәм ике фикергә килде. Беренчедән, Төбәк Казанга якынрак булган саен анда татар милли мәсьәләдә активрак. Икенчедән, татарлар җыелып яшәгәндә көчле, авыллары, урамнары, мәчетләре булса. Бүтән дөнья татар конгрессының милли шурасы федераль округлар буенча узган ел йомгакларына багышланган эшлекле сәфәрен дәвам итә. Волгоград өлкәсе илдә төрки халыкларының иң борынгы яшәү урыннарының берсе булып санала. Милләттәшләребез монда 14нче гасырларда Алтын Урда чорындагы күченә башлаган. Хәзер исә Волгоград өлкәсендә 13 мең татар яши. 2 миллион кеше яшәгән Волгоград өлкәсе өчен 13 мең татар азмы күпме? Чагыштырып карасаң, Татарстандагы бер район үзәге кебек, әмма алар 100 чакрымга сузылган җирдә таралып яши. Шуңа милләттәшләребез тупланган төп урын булып авыллар калам. 18нче гасыр урталарында Казан, Пенза, Ульяновск һәм Саратовтан күченеп килүчеләр бу җирләрдә 6 татар авылында төпләнгән. Шуларның берсе Маляевка, татарча Малай дип атала. Биредә 1200 кеше яши, 80% татар. Элек игенчелек, бакчачылык белән шөгыльләнгәннәр, дөя үрчетүчеләр күп булган ди тарихчылар. 1880 елдан мәктәп эшлим. Ишек алдында Муса Җәлилгә сын урнаштырылган. 100 бала укый. Татар телен факультатив буларак кына өйрәнәләр. Мин үзем укыттым ничә ел. Кружок кебектә, факультатив иде татарского языка, культуры, истории. Но специалистлар юк. Шын татарча кашан китә грамматика и шундый авырдрак затлар без уже итәлмибез. Балалар бакчасында 60 сабый тәрбияләнә, милли мөхит булдыру өчен өстәл уеннары уйныйлар, Нәүрүз, Сабантуй бәйрәмнәре уздыралар, әмма балаларның күбесе катнаш гаиләдә үсә. Шуңа телне өйрәнүдә каршылык барлыкка килә. Аталары онда урыс бу, аналары татар, поэтому вот шундый бездә проблема бар. Кашанланнар, татар телендә сөйләмиләр. Вот бездә шундый проблема. Вот шуннан без тырышабыз да садикта бездә кружок бар шундый. Касында рәтәбез фаннарны беразна татарча сөйләргә. Волгоград өлкәсе Көньяк федераль округта 3 якшәмбе мәктәбе булган бердән-бер төбәк. Алар Волгоградның үзендә Волжский шәһәре һәм Кече Чапурин авылында урнашкан. Кече Чапуринда 1957 елга кадәр татар мәктәбе эшләгән. Әмма тора-бара ул рус телендә укытуга күчә. 90нчы елларда ябылам. Бүген бөтен өмет шушы якшәмбе курсларында. 20 бала йөриләр. Кайсылары әтияни сөйли алмыйдылар, белмәйдиләр затуанды әтияни. Хәзер урам буенда баралар, күрешәләр. Исәмнесез, уже яхшы, уже киңәндерә. Милләтне саклап калуның тагын бер юнәлеше дин диләр. Волгоградтагы һәр татар авылында мәчет бар. Өлкә буенча 10 гыйбадәтханә эшли. Кече Чапуриндагысы 260 ел элек төзелгән. Бурасын бураганда бер кадакта какмаганнар. Без җомганда татар телендә үткәрәбез монда. Яннан тәрҗемә итәбез урыс теленә. Потому что күп кешеләр инде аңлап бетерми татар телен. Бөек Ватан сугышы вакытында мәчет яныннан фронт сызыгы узган. Тирә-якта бер генә төзек йорт калмаса да, иман йорты җимерелмәгән. Билгеле, хәзерге Волгоградны монда 80 ел элек булган вакыйгаларсыз күз алдына да китереп булмый. Сталинград сугышы вакытында монда ТССРда туып үскән 50 меңнән артык кеше җибәрелә. Якташларыбызның 22 меңе шушындагы яу кырларында ятып кала. Республикада тупланган 7 хәрби дивизияның икесе
томда жибәрелгән 33 кеше Сталинград сугышыннан соң Советлар Союзы геройы исеме алам, 19-ы Дон орденының тулы кавалеры булам. Монда туып үскән милләттәшләребезнең фашист әсирлегендә Муса Җәлил белән бер төрмәдә булуы да билгеле. Вместе с Мусой Джалилем Муса Җәлил белән әсирлектә Сталинградта яшәгән татар егете Габбас Шәрипов та булган. Аңа Җәлил 3-нче Моабит дәфтәрен тапшырып калдырган. Габбас Шәрипов сугыштан 3 еллык әсирлектән кайтканнан соң СССРда тагын 10 елны гулагта уздыра. Шул вакытта да дәфтәрне яшереп йөрткән һәм алып кайтып халыкка таныткан. Милләтебезнең уртак тарихи мирасын киләсе буыннарга тапшырыр өчен Көньяк федераль округ татарлары белән очрашуда яңа проектлар һәм эш алымнары кирәклеге турында әйттеләр. Ростовта әдәби әсәрләр турында онлайн дәресләр уздыра башлаганнар. Безнең ике укытучыбыз барып анда дикторлар белән татар теленә, урыс теленнән кергән, урыс теленә татар теленнән кергән сүзләрне тәрҗемә кылып, шунда бик кызыклы дәресләр иртәнге якта үткәрделәр. Әстерханда бөтен Россия авыл сабантуй вакытында беренче тапкыр фәнни конференция үткәргәннәр. Анда милли бәйрәмебезне борынгы гореф-гадәтләр буенча оештыру хакында фикер алышалар. Аны халыкта инде сорап тора, что да, биюләр кирәк, җырлар кирәк, но үзебезнең традицияларыбызны бөтенесен кайтарырга кирәк. Ассимиляция, катнаш гаиләләр арту, глобальләшү күренеше. Хәзерге татарлар алдында шушы уртак мәсьәләләрне хәл итү бурычы тора, ди Татарстан премьер-министры урынбасары. Если каждый будет работать рука об руку, мы, в самом деле, те опасения, которые сегодня высказываем, всегда могли. Мәдрәсә вагаз татарча укыйбыз, мәдрәсәләрдә балаларга татарча өйрәтәбез, үзебез татар балалары. Татарны тел, моң, дин саклаган диләр. Без бу сәфәр барышында Волгоградта шуңа омтылыш барлыгын күрдек. Волгоградтан Рүзәл Шарипов, Владимир Гурьянов, Адымнар. Бу атнада республика рәисе җәмәгать транспорты йөреше өчен җаваплы җитәкчеләрдән эш таләп итте. Кешеләр тукталышларда 40 минут автобус көтә, бу бернинди кысаларга да сыймый торган хәл диде Рөстәм Миннеханов. Я автобусны озак көтәсе, я ул бөтенләй юк, килгән чиракта да керми калуың бар. Халык контроле порталына мөрәҗәгатьләр күп, транспорт йөрешенә кагылышлы 3000-нән артык хәбәр алынган. Әйтик, Казанның Весна-Трак комплексында яшәүчеләр 70-нче маршрутта автобус санын арттыруны сорый. Бу үтенечне 1500-нан артык кеше хуплап тавыш биргән. Кичке 8-дән соң 55 маршруттагы автобусны көтә булалар. Яңа Савин районы ягына яңа маршрут ачуларын сорыйлар. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская әйткәнчә, алар шәһәрнең башкарма комитетына бу мәсьәләне җиткергән инде. Проблеманы хәл итү өчен 900-дән артык автобус йөртүче һәм 700-дән артык кондуктор кирәк. Лениногорскида яшәүчеләр автобуслар булмаганлыктан таксида йөрергә мәҗбүр булдык дип зарлана. Әлбәттә дә автобус һәм троллейбусларның санын арттыруны сорыйлар. Бу мәсьәлә аеруча кискен торган районнарга яңа транспорт тапшырылды. Давайте немножко усиливайте работу вместе с муниципалитетами. Там 40 минут автобус ждут или еще что-то такое. Это же вообще безобразие. Это и вам, и это и муниципалитетам. Вот 119 автобусов, если надо будет, еще дальше будем двигаться. Но они должны работать, надо подобрать туда хороший водительский персонал, хорошее техническое обслуживание должно быть. Бүгеннән Татарстанда ак халатлы фәрештәләр дигән фестиваль башланды. Бер генә көнгә республика клиникалары ачык ишекләр көне игълан итте. Табиб булырга теләгән яисә әлегә карар кабул итә алмаган мәктәп укучылары Татарстанның иң көчле медицина учреждениеләренә барып, эш шартлары белән таныша. Менә шундый социаль проект. Бүген дәүләтнең медицина учреждениеләре кадрлар белән 94%-ка гына тәэмин ителгән. Бер ел эчендә 2400 табиб китә, 2800 эшкә килә. Бер карасаң калучысы күбрәк, әмма бу аерылышудагы кебек. Күп өйләнешәләр, статистикасы матур, нәтиҗәсе ташка үлчим. Бу атнада Фәйрүзә Мәҗитова хастаханәләрдәге кытлыкны өйрәнде һәм табибларны эштә калдырыр өчен нинди чара күрелү белән кызыксынды. Мамадышның үзәк хастаханәсе бөтен район халкына 40 000 кешегә хезмәт күрсәтә. Чиратта торучылар авырулары турында түгел, табиблар юклыгы турында сөйләшә. Менә үзегә язылып булмыйнда, үзегә чират. Самое главное, менә аяклар биналарын карау өчен менә шундый үзейләр юк бездә. Хирурглар кирәк самый. Я нуждаюсь в травматологе, в ревматологе. Вообще югалар монда. Я вынуждена поехать вот послезавтра в Елабугу к травматологу. Набережный Челны, 3-я поликлиникада прикрепленный. И анда врачлар, терапевтлар ничә тапкыр бардым, анда юк. И даже флюорография кабинетларында юк, мин бер барганда.
Мен шуңа күрә уйладым да монда прикрепить иттереп уйладым. Районның үзәк хастаханәсенә генә бүген 5 белгеч җитми. Онколог, офтальмолог һәм гомуми практика табиблары кирәк. Ләкин без алар урынына фельдшерларны куйдык һәм халыкның мәсьәләсен шулай решать иттек. Алар языла алалар, полностью бөтен мәсьәләләрне алар решать итә. Приемга киләләр, кирәк даруларын язалар, кирәк булса больницага монда ятырга, хастаханәгә направлениеларын, анализларын, бөтен терапевтның эшен алар бүгенге көндә башкара. Давление да барымы? Гомуми практика табибларының берсе Рәзинә Сәмигуллина. Ул монда 2020 елдан эшләргә кеше булмагач, аны декрет ялыннан ел ярымга иртәрәк чакыртып чыгаралар. Һәр кайсында 1700 кеше булган 2 участокны алып барган вакытлары була. Специалистлар күп җитми. Ул Казан шикелле олы шәһәрләрдә генә түгел, әле аларда да җитми. Монда бәләкәй шәһәрләрдә, районнарда гомумән әйтергә кирәк, тулылык, кадрлар тулылыгы бик аз. Нагрузка бик зур була. Кешеләр җитмәгәнгә, кадр җитмәгәнгә отпуск вакытында әйтеп булмыйнан да берничә участок алып барабыз. Республикада әнә шулай бер табибка берничә кеше өчен эшләргә туры килә. Ким дигәндә ставка ярым алып баралар. Татарстанның дәүләт карамагындагы медицина учреждениеләренең кадрлар белән тәэмин ителеше 94% кына. Иң катлаулы мәсьәлә махсус белгечле табиблар. Потребность дефицит в кадрах это 1300 специалистов. Бүген республикада 1300 табиб җитми. Бу онколог, гастроэнтеролог, терапевт, педиатр, анестезиолог, реаниматологлар. Аларны җәлеп итү өчен без студентларны максатчан укытабыз һәм төрле дәүләт ярдәме күрсәтәбез. Сәламәтлек саклау министры карары нигезендә хәзер ординатура тәмамлаган яшь белгеч 1 ел авылларга кайтып эшләргә тиеш. Аннан соң гына югары технологияле медицина үзәкләренә эшкә урнаша алачак. Казан егете яшь стоматолог Рәмзиз Заитов шуның өчен Мамадышка эшкә кайткан. Шартлар турурны, эш безгә рәнрәк кирәк дип, үзем теләп бардым. Бөтенесе доверяттеләр. То есть эшләгенә синнән тора. Районга ел ахырында 5 яшь табиб эшкә кайткан. Медицина вузларында максатчан укучылары бар. Бүтән өмет аларда. Казан дәүләт медицина университетында соңгы 5 ел эчендә юллама алып максатчан укучылар өчен бюджет урыннарын 2 тапкыр арттырганнар. Республиканың медицина көллиятләре һәм училищеларында бюджетка бар тик максатчан укучыларны гына алалар. Алар һәр кайсы кимендә 3 ел юллама буенча эшләргә тиеш була. Әлегә кадрлар кытлыгыннан пенсия яшендәге табиблар коткара. Нургаяз Мифтахетдинов Үсәли авылы амбулаториясына 1982 елда килеп эшли башлаган. Пенсиядә иртәгә эштән китәргә уйласа, алмашка бер кеше юк ди. Әлегә юк. Ну, өмет бар, менә яшьләр кайтырлар дип. Изге урын буш булмый диләр инде. Булырга тиеш. Әлегә буш. Фельдшерларда өлкән яшьтә. Проблема күрше авылларга да кагыла. Узган ел җәй июль аенда Мамадышның Тәкәнеш авылында яшәүче халык табиб юк дип безнең редакциягә мөрәҗәгать иткән иде. Авылда эшләгән табиб 70 яшен тутырып пенсиягә киткән булып чыкты. Ул киткәч, амбулатория үзәге 3 ай терапевтсыз торган. Булай булмый дип, улыгайган кешене кирдән эшкә чакыртып алалар. Ул хәзер дә кабул итә. Яшел үзәннең Октябрьский бистәсенә ел ярым көткәннән соң яшь табиб килгән. Рүзәл Габделхаков узган ел укуын тәмамлап сентябрьдә урнаша. Авыл табибы программасы буенча дәүләттән 1 миллион сум ярдәм алган. Хәзер ул монда 5 ел эшләргә тиеш була. Большинство пациентов, в основном пожилого возраста, пожилые женщины, они очень ждали врача, они наконец рады, что появился врач. Врач, конечно, вор. Постоянно ведь вас лево брамится, скоро тоже бик еш келмей. Авыл халкы көттүрүп килгән яшь табибның озак эшләвен тели. Акчалар да китәләр дә баралар, монда эшләселәр килми. Әле менә бу килде, бу озак торырмы, юкмы, кем белгән моны. Еш кына яшь белгечләр авыл табибы программасының шартын үтәп, 5 ел авыл җирендә эшләгәч, аннан китә. Ничек кенә булмасын, файдасы бар диләр. 2023 елда бу программа безнең авылларга 100дән артык табибны кайтарырга ярдәм иткән. Фируза Мәҗитова, Алмаз Зияддинов, Одымнар. Бу атнада Авыл хуҗалыгы министрлыгы 2023 елга нәтиҗә ясады. 2023 авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең ныклыгын сыный торган ел булды. Корылык, төзелеш материаллары, ягулык бәясе, кредитлар арту, товарыңа бәя төшү, шуңа да карамастан агросәнәгать комплексында 589 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Бүген министрлыкның эш девизы анык һәм һәркемгә аңлаешлы. Һава торышы белән базардагы тотырыксыз вазгыятькә күпме генә сылтасак та, алар бер кайчан да бар яктан да килешле булмаячак. Димәк, шундый шартларда эшләргә, уңыш алырга өйрәнер вакыт. 2024 елның республикада фәнни-технологик үсеш елы булуын исәпкә алып, Рания Абдрахманова авыл хуҗалыгында цифрлаштыруның җитештерү һәм сатудагы мөмкинлекләрен өйрәнде.
3700 бар магазинлеребез бар. Оршаның Возрождение агрофирмасы 2018 елда эш технологиясын үзгәртеп, сауыла торган сөт күләмен күпкә арттыра башлаганнар. Моңа цифрлы технологиялар ярдәмендә ирешәләр. Хуҗалык акыллы ярдәмче дигән программа куллана. Ул мал табибы һәм зоотехникларның эшен җиңеләйтә, вакытны янга калдырырга ярдәм итә. Безнең реально конкретный помощник. Минем специалистлар бу программалардан башка эшләй алмыйлар. Алар бүген только протокол белән генә эшлиләр. Иртә белән эшкә килде ветврач, допустим, анырга оператор чыгарып бирә протокол, нәрсә эшләргә тиеш ул. Ассимилятор килде, бара кемгә, значит, как синхронизация гормон кадаларга, кайсына ассимиляторга. Әгәр ул программа булмаса, там бер 7 кеше кирәк иде монда. Зур терлекчелек комплексларын хәзер көтү белән идарә итү программаларыннан башка күз алдына да китереп булмый. По федеральному рейтингу цифровизация АПК регионов России республики заняла первое место. Министерством ведется работа по переходу на отечественное программное обеспечение. Бу көтү белән идарә итүгә дә кагыла. Шундый платформаларның берсе Агробатаст дип атала. Отечественное программное обеспечение для молочного и мясного скотоводства. Бу Россиядә җитештерелгән программа ул сөт һәм ит өчен терлек тотучы фермерларга дип ясалган. Эшне нәтиҗәлерәк алып барырга, продукцияләрен сыйфатлырак җитештерергә ярдәм итә. Дәүләт теле белән әйткәндә, илнең технология суверенитетын тәэмин итәргә булыша. Татарстанда бу программаны кулланучылар бар инде. Кукмара районыннан Нурсил Тәҗмиев аның ярдәмендә җитештерү күләмен арттырган. Бүгенге көндә 250 сыер общейінде, 200 сауыла инде. Тәүлегенә бүгенге көндә менә савым сыерны гына карасак, 25-27 шул уйнап тора инде. Товарны җитештерү бер мәсьәлә булса, оны сату икенче проблема. Татарстанда былтыр 589 миллиард сумлык авыл хуҗалыгы товары җитештерелгән. Республика халкын үзебездәге төп азык-төлек белән тәэмин итү мөмкинлеге бар. Одним из инструментов развития рынков сбыта является электронная торговля. Например, на цифровой платформе «Свое родное», разработанной Россельхозбанком, около 2000 продавцов и 70 тысяч товаров. Банк 2 ел дәверендә үзенең экосистемасын эшләтеп җибәрде һәм бүгенге көндә 7 платформада бар. Бу авыл халкы фермерлар хуҗалыкларны берләштерә торган экосистема. Авылда йорт салу, үз эшеңне ачу, техника сатып алу, «Свое родное» дигәне фермерларга товарны сатырга ярдәм итә. Һәрберебез беләбез, бүгенге көндә үзенең әзер продукциясын җитештерү бер проблема, җитештерү сату икенче проблема. Менә шул яктан без тоже бесплатно шушы платформаны җибәрдек. Бушка ясыйбыз аларга страница, аларның товарларын кертәбез, фермер турында информацияны кертәбез и бушка реклама бирәбез. Бу безнең социаль проект булып тора. У нас есть свой сайт «Свое родное». Я захожу каждый день в него, открываю через свой портал, смотрю заявки. Яшелүзән районының Осиново бистәсендә урнашкан крестьян фермер хуҗалыгы бу программадан 2 ел файдалана. Онлайн кибеттә тавык, каз, үрдәк һәм эшкәртелгән кош ите саталар. Элекке заказларын телефоннар белән генә принимать итәдек. Своя родная программасы булганнан соң компьютерлар аша заказларны принимать итәбез. Башлап, конечно, авыррак булды, ки халык белеп бетерми. В основном яшьләр компьютерда утыра, 20% выручка и заказларда. Без инде Wildberries, Озон, Яндекс.Маркет кебек электрон кибетләрдән башка тормышны күз алдына да китермибез. Авыл җитештерүчеләре өчен хәзер корова му дигәнен булдырмакчылар. Ул әле тәҗрибә рәвешендә генә эшләгән, берничә айдан тулысынча эшләтеп җибәрергә җыеналар. Менә бу безнең инде маточный бройлер атала инде. Булар безнең иткә дә бара, һәм йомыркалар да сала инде алар. Булат Захриев елына 10 000 тавык сатучы эшмәкәр. Кешенең хәзер әйтәсе килә кибетләрдә җирәсе килми. Бөтенесе доставка кирәк, бөтенесе яхшы продукция, отзывлар буй укып, шулай шундый продукция кирәк инде. И шуңа күрә анда бит шул сайтта отзывлар да бар. И бөтен продукцияны син күрәсең, качан килгән ул, свежий. Мы сейчас живем в эпоху, когда торговля, которая устояла в течение тысячелетий, переходит из магазина в интернет-пространство. Статистика буенча әйтик, 3 ел элек онлайн сәүдә гомуми базарның 7% алып торса, хәзер 14%, 2025 елга якынча 30% булачак ди аналитиклар. 10 елдан бу күрсәткеч 75%ка җитәргә мөмкин. Когда производитель размещает свой продукт
Җитештерүче продуктын кибет киштәсенә түгел, интернетка куйганда, ул бина арендалау сатучыга хезмәт хакы склад өчен чыгымнардан азат ителә. Алар бит барысы да товар бәясенә, нәтиҗәдә сатып алучы кесәсенә суга. Татарстан фермерлары онлайн кибетләрне әлегә үзләштерергә тырышканда, федераль сәүдә челтәрләренә керү мәсьәләсе һаман да тулысынча хәл ителмәгән. Бу елның март аеннан, 24 елның мартыннан безгә яңа федераль урында закон була, фермерлар агрегатлары дип атала. Менә бегенкендә магнит сәүдә челтәре пятерочка, шул эшне агрегатор функциясын үзенә алып, безнең фермерларның бердәштереп, уңайлы иттереп мөмкинлек булдырырга тиеш. Әмма проблемалар күп дип белгечләр. Әйтик, пятерочка ише кибетләргә фермерлардан зур күләмдә продукция кирәк. Логистика төгәл һәм анык булырга тиеш. Аудитларның барлык таләпләргә туры килүе дә зарур. Өстәвенә фермер продукциясе бәясе күпләп җитештерүче оешмаларныкыннан аерыла, чөнки берәмләп сатыла торган товар. Шуңа бәя белән килешмәү очраклары була. Строгий контроль ко всем нашим производителям. Барлык җитештерүчеләребезгә таләпләр кырыс. Без киштәдә продукцияның сыйфаты өчен җавап бирәбез. Биректә яшелчә, җиләк-җимеш белән хәл катлаулы. Алар кибеткә барып җиткәнче кибә бозылырга мөмкин. Чөнки аны башта бүлеп тора үзәгенә, аннары гына кибеткә илтәләр. Буларның барысы да авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү һәм сату өчен эшләнә, әмма югалтулардан да гарантия юк. Быелга бурычлар билгеләнде, хәзер ел туйдырачак язның бер көненә әзерлек бара. Арча һәм Яшелүзән районнарыннан Рания Абдрахманова, Наил Абдуллин, Гадел Миндубаев, Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, собаклары һәм тормышыбызга юморлы караш кодак сәхифәсендә сүз Данил Сафаровка. Исәнмесез. Илдә демография күрсәткечләрен арттыру турында бик күп сөйләшәләр. Баксаң, мәсьәләне шишу юлы бик җайлы икән. Кич белән хатын янына подкраться итәсе генә. Ничек моңарчы башыбызга килмәгән? Ярый әле Невинномысск шәһәре мэры бар, искә төшерергә. Взять сегодня вечером к своей любимой там подкраться и ровно через 9 месяцев родить не 700 человек, а там 10 тысяч. Һәр бала үз ризыгы белән туа дигән сүз бар анысы. Тик шулай да мэр киңәшен тыңлап подкраться итәрсең дә, аннары башка бер җитәкче дәүләт сездән бала табарга сорамады дияр. Вам государство вообще в принципе ничего не должно, а вам должны ваши родители. Ну, потому что они вас родили. Государство их не просило вас рожать. Я вам денежки принес за квартиру за январь. Вот спасибо, хорошо. Положите на комод. Социаль теманы дәвам иттереп, Әлмәт мэры бу атнада революцион тәкъдим белән чыкты. Коммуналь түләүләр буенча зур әҗәте җыелган кешеләрнең фатирларын алырга чакырды ул. Бурычларын шулай каплатырга. За землю, за воду. А за снег? И за снег. На той неделе уплачено. Әмма йортларның да төрлесе була. Кайберләрен тартып алсаң да әҗәт түләргә җитмәс. Менә Ростовта шушы көннәрдә иске торактан кешеләрне эвакуацияләгәннәр. Һәм икенче көнне үк бер подъезд җимерелеп үк төшкән. Гәрчә йорт янында гына агач үсеп утыра. Әнә Түбән Новгородта бер йортның диварын кем әйтмешли кәкре каенга терәтеп куйганнар иде бит. Ул чакта аварияле йортта кешеләр бер елга якын шушылай яшәргә тиеш булдылар. Рәхмәт сиңа, агач. Вон дом серый. Тебе же сказали, дерево там такое. Балаларны да, ата-аналарны да электрон көндәлекләр белән шактый тинтерәттеләр. Шушы көннәрдә Пермь якларыннан бер видео таралды. Үй эшен белү өчен укучылар күрше авылларга барып интернет эзләп йөрергә мәҗбүр. Едем в село Гремяча, соседнее за 8 километров, для того, чтобы посмотреть оценки, посмотреть, есть или нет домашние задания по интернету. И если есть через интернет, то решить его в машине. Ну вот, узнали, есть небольшое задание через интернет по биологии. Күрше авылга бензин ягып йөргәнче, үз авылыңның иң югары агачына менеп дәрес хәзерләргә була югыйсә. Хәтерләсәгез, бу лайфхак белән элегрәк Омск якларыннан бер студент бүлешкән иде. Мне приходится ходить в лес 300 метров от деревни и забираться на березу. Тут высота 8 метров, вот сейчас я примерно на такой высоте, и выхожу в Zoom для того, чтобы пообщаться с преподавателями. Бездә укыту системасы иң шәбе, чөнки белем биреп кенә калмый,
ул белемгә юл эзләүдә башны да эшләттерә. Знания у нас дают бесплатно. И много дают, на жизнь хватит. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.